Саумысыз, хөрмәтле тамашачылар, без Оранбор өлкәсе Әсәкәй авылында әлеге җирлек Таңай дип аталган һәм әлеге җирдән Әсәкәй районы башланып киткән. Ни өчен Таңай? Чөнки менә мондагы тау артыннан Чулпан йолдызы, Таң йолдызы күренмәгән, ә ай иртән күренгән. Шуңа күрә Таңай. Дуслар, без Әсәкәй турында тапшыруыбызны башлыйбыз һәм Әсәкәй турында хәзер сезгә сөйләячәкбез. Тагын нинди йолдызларны яшергән икән Әсәкәй таулары дип менеп карасак, андагы нурлардан күзләр камаша. Тау астында нәрсә икән? Онда да җырлыйлар ләбаса. Аңлагансыздыр, Әсәкәйдә җырга, моңга бай халык яши. Иң кызыгы һәм башкаларга үрнәк итеп куярлыгы шул ки, алар халкыбыз мирасларын түкми-чәчми үсеп килүче буынга тапшыруны төп бурыч итеп күрәләр. Мин балаларны үзем яратамнык. Балалар үзләре дә шуңа тартылаларны, шуңа. Башта нидә эшләгән музыкаль школада, анда укучыларым бар, тоже яратып биргәннәр дәресләргә. Хәзер җитәкче булгач монда вокаль ансамбленә оештырдым. Әсәкәй урамнары буйлап йөргәндә балалар һәм яшүсмерләр өчен генә түгел, гомумән тормыш итү өчен, көн күрү өчен монда уңай һәм күп шартлар тудырыла дигән уй килә. Әсәкәй буенча йөргәндә бер бик кызык урынга тап булдык бит әле. Тарихи урында булдык, мәркәздә булдык, шәһәрнең мәркәзендә. Ә инде менә бу спорт һәм яшьләр үзәге дип әйтергә мөмкин. Менә монда яшьләр спорт белән шөгыльләнәләр балалар. Ә инде безнең аларның фонында менә шундый матур гына Әсәкәй таулары. Әсәкәйдә яшьләр белән өлкәннәр арасында тыгыз элемтә сизелә. Яшь буынның өлкәннәргә карата хөрмәте, сүзләренә колак салуы, өлкәннәрнең яшьләрдә өметләрен өзмәве булган очракта гына кеше нигезле һәм киләчәккә өметле була. Безгә яшьләргә дә күп кирәкми бит. Шәй ясап бирсәләр, авыз йырыла, киңәш әйтсәләр гомерлеккә, йөрәккә уелып кала. Өлкән кешенең сүзе гади генә булса да, аларның тирәнлеген һәм дөрестлеген күпме тоз ашагач кына аңлыйсың. Сабыр булырга кирәк, бик әйбәт. Әйе. Эшләгән эшеңә канәгать булырга кирәк. Алла Тәгалә биргәнгә риза булырга кирәк. Шунда озак яшәйсең инде. Тегенде монда ялт-ялт йөрмәдем инде. Озак Алла Тәгалә мине бик озак яшәтте. Аллага шөкер. Әле Сәминә ханым һаман кырларга чыга, җиләкләр җыя икән. Яшь бит әле мин 97дә генә бит дип шаяра ул. Ел язмаларда Әсәкәй Шияле авыл дип тә билгеле. Ни өчен дигәндә, менә картларның шундый сүзе бар: Әсәкәйгә барганда, Әсәкәйгә җиткәндәрәк ат арбасы кып-кызыл була торган була дигәннәр иде. Менә шия сытылып, аның буявы атның арбасына сеңә торган булган. Шияләр дигәч, никтер менә туйларда җырлана торган җыр күңелгә килеп кунаклый. Әсәкәй музеенда бер үзенчәлекле туй күлмәге сакланган. Бер күлмәк, тарихы. 1925 елны төгелгән күлмәк ул.
Ул апа бу күлмәкне үзенең сындыгында зак иттереп саклаган да, соңыннан аның балалары аны тапшырды безнең музейга, халык музейына бит инде. Һәрбер итәген теккән сайын бу яшь кәләш күлмәкне теккәндә үзенә бер желание загадывать итеп тора икән. Үзе тегә, үзе юли бара, үзе әйтә. Менә биемем усал булмасын, шушы йортка барып әйбәт иттереп яшәргә язсын. Музей дигәннән, мәдәният йортында тагын бер кызыклы гына бүлмә бар. Зәйтүнә апа безгә әлеге бүлмәдә ниләр бар икәнен күрсәтергә булды. Менә монда килен алъяпкычлары. Менә безнең якта килен кияүгә чыккач, шушындай алъяпкычлар әзерли һәм тарата кияүнең туганнарына. Бирергә тиеш була. Менә шундай алъяпкычларны әзерләп сандыкка сала, шыплап. Зәйтүнә апа, мин әле кергәндә баштан күз буларга төшмәгән иде. Күз иң беренче буларга төшкән иде. Булар турында берсен әйткән, менә мондай бизәкләрне мин сөлгеләрдә бик сирәк күрергә туры килә, чәчәкләр белән. Безнең якта менә шушы сөлгеләрне бит яулык дип атайлар, әсәкәйдә. Менә бу бит яулыклар әбиләрнең сандыгыннан чыккан үрнәкләр. Без аларны күчереп, алар бик иске иде инде. Шуңа күрә үрнәкләре сакланган. Әнә шул үрнәкләрне төшереп, чиктек. Но берсе бар менә, үзе әбиләр сандыгында сакланган, менә бу раритет. Менә бу үзе 100 еллык. Акларын гына алыштырдык. Аклары саргайган. Менә үзе шул әбиләр сандыгыннан 100 елдан артык булган чигү. Зәйтүнә ханым әсәкәйдә фольклор ансамблен булдыручы, милләтенә битараф калмаган шәхес. 16 ел мин на общественных началах алып бардым инде. Үзем эшледерем. Рус театрын алып җитәкли идем. Режиссер Русского народного театра идем. Шушы район мәдәният йортында. Шул вакытта күңелем инде бик теләде үзебезнең татарларга үзебезнең гореф-гадәтләрне күрсәтергә, бәйрәмнәребезне күрсәтергә, балалар белсен дип менә шушы фольклор ансамблен төзедем. Менә 76 елны төзедек. Аннан соң 16 елдан соң безгә исем бирделәр. Халык исеме, халык татарский народный фольклорный ансамбль булдык без, Шишмә. Балалар бит белергә тиеш. Безнең татар халкының традицияларын, гореф-гадәтләрен, әби бабаларыбызның менә матур шулай элек ничек күңел ачканнар, үзебезнең җирлекнең җырларын, гореф-гадәтләрен күрсәтергә тырышабыз. Шылыкка чыгу, ат җигү уеннары сәхнәдән күрсәтелүе һәм ул куелышларда яше дә, карты да булуы, менә ул Зәйтүнә ханымның милләт өчен керткән өлеше. Милләтнең фазиләтләрен сандыкта саклап кына, милләт сакланмыш ул. Ул көн күреш булырга тиеш. Әсәкәй авылы турында бик күп сораулар туа башлады. Аның тарихы турында бунда инде интернет чыганаклары да бер-берсенә каршы килә, һәм инде кешеләр авызыннан да төрле версиялар ишетергә туры килә. Менә без инде асылына төшү өчен Дәүләтҗан абый янына килдек. Менә нәкъ менә ул Әсәкәй тарихын төптән өйрәнгән кеше. Әйдәгез. 1612 году за хорошую службу Манашев деген кишиге, Манашев патша Михаиловна yazıp бере жер в его пользование. По-старому кинули и по-малому кинули бере, жерни бере. И бере мына кыягас. Өзі тағы ките соғышырға шеркес. Яғадан кеткеш үле. Аның браты Кирей деген кіші, браты бұла. Шул барып бұ документларын таба. А тігі малай, толковырақ малай, ясай жерні на полную собственность. Өлгенде бире жерні братларына үш браты бұла. Үш братына и дүртінші ілішін бире кияуіне. Кияуы. Мұнда есімлері бар. Шоның ұл кияуының ұнығы бұла Әсәкәй. Понимаете? Шул
аңа шушы жерлерлеге. А жерлер була до Самаров падает, Кинев падает в Самару. Булар мында урнашалар. Анда әлде бар була авыллар, бар Сындаңгыл деген авыл бар. Кинеш-Черкасскийде бар, Кылшари бар. И Әсекей бар анда. Ну, в общем, үш брат мында килелер. И ыныклары да килелер мында. А? Алар татарлар булалар. Алар татар булалар. Алар менә Кияу татар буламы? Кияуда татар. Моның бұл смысл нәрседен шықты. Менә мында полный разговор болды. Мені қартлар чуть ли қысмады неде. Башқұртлар келген мында деп. До того, а бұлар келген егітлер, жер қожалары барсы да Әлметьевскийден үстегі мақтама, астағы мақтама бар ма? Төбен мақтама, Иқыл-Шәріп деген ауыл бар. Шуннан келгеннер бұлар. Барсы да. Тарихта ялган күп жиылган. Ә ялганны дөреслек дип гөл сөйләп, тукып торсалар, ул хакыйкать буларак кабул ителә башлый. Бүгенге көндә үткәнне чистарту өстендә эш алып баралар. Әйе, кайчак тарих бик дастан сыман сөйләрлек матур да, гадел дә булмаска мөмкин. Тик монда яшәүче халыкка, айруча бездән соң киләсе буынга, дөреслек мөһимрәк. Татарстаннан без бик ерак булмасак та, Әсәкәй районында татар халыгы күп яши. Яртысы дип әйтеп була, наверное, что ярты халык татар милләтендә. 13 авыл, зур авыллар да бар, бәләкәй авыллар да бар, бетә торган авыллар да бар. Ну, шул вакытта да татар авыллары барыбер дружно дип әйтеп яшиләр инде. Культураны сохранять өчен безнең отдел культуры да бар, эшли торган. Бөтен клубларда костюмнар, биюләр, йырлаулар, балачаганы йөртергә тырышабыз, что балачага иргәчтен үзебезнең культураны югалтмаска дип әйтәбез инде. Үстем мин монда, тудым, үстем, монда эшлим, менә бу авылдан киткән юк, шул укырга киткән Самарага 5 елга. Шулардан соң кайттым да, шул минем әти, әни, бабайлар, әбиләр барсы да Әсәкәй авылыннан. Бәхетле инде. Үз җиреңдә эшләп, яшәп иткәндә, балалар минем монда, хатыным монда, туганнарым монда. Эш, ну, Аллага шөкер, эшләйбез, тырышабыз. Яхшы булсын, матур булсын, гөрләсен. Татар халкы белән эшләүдә гореф-гадәтләребезне, телне саклауда айруча чит регионнарда үзенчәлекләр күп. Халкыбызга хас зирәклек белән эш итү кирәк. Әсәкәйдә эштән милләт өчен янып, көеп яшәсәләр дә, эшне хикмәт белән, аек акыл белән башкаралар. Нинди генә шартларда да халкыбыз милли йөзен югалтмый. Әсәкәйнең үзенә һәм андагы татар авыллары каршында милләтебезне, гадәтләребезне саклаган өчен баш иябез һәм рәхмәт әйтәбез. Айруча ул җирләрдә яшәгән көчле рухлы кешеләрне. Минем хатирәмдә Әсәкәй Оренбург өлкәсенең бер татар учагы, татар мәркәзе булып калды. Һәм шулай булып калсын да ул. Безнең татар милләте күп төрле диалектларда сөйләшә, аларның төрле гореф-гадәтләре булырга мөмкин, күлмәкләре, орнаментлары аерылырга мөмкин, ләкин безнең милләтебез шул күп төрлелеге белән бай да ул. Һәм шуның белән ул көчле дә. Ә безнең тапшыруыбыз, туган авылым тапшыруы сезнең белән сау булаша, сау булашу гына түгел, киләсе очрашуларны көтеп кала.